Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Көтмәгәндә аркасына пычак белән кадыйлары 5 айлык балага ярдәм итәргә килүче фельдшерның үзенә ярдәм кирәк була. Ни өчен Афина директоры эш урынында түгел, кафеда була. Бәхетсезлек очрагы буенча яңа мәгълүматлар барлыкка килде. Сабан туйгада озак вакыт калмады. Авылларда, районнарда һәм шәһәрләрдә бәйрәм көнен билгелиләр. Бүген Казанда фонд төзүче оешма директоры Анатолий Ливаданы кулга алдылар. Аны мошенниклыкта гаеплиләр. Исегезгә төшерәм, Чаллыда фатирларның төзелеп бетүен көтүче өлешчеләр саны 300-дән артык. 65-нче мәхәлләдә 3 йорт төзелеп бетмәгән. Хәзер шәһәр түрәләре инвесторлар эзли. 5 айлык балага ярдәмгә ашыккан медикларның үзләренә булышырга туры килә. Шимбә кич ашыгыч ярдәм хезмәтенә кечкенә балага ярдәм сорап шалтыраталар. Адрес буенча аларны Исерек Ират һәм аның апасы каршы ала. Балага ярдәм күрсәткән вакытта әти кешенең шешәдәше фельдшерның аркасына 2 тапкыр пычак белән кадый. Чаллыда булган әлеге очрак илдәге табиблар берләшмәләрен дә уйланырга мәҗбүр итте. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 30 еллык эш тәҗрибәсе булган хирург беренче тапкыр авыру корбаны була. Алкоголь кулланган хатын-кыз 2 тапкыр аркасына пычак белән кадый. Бәхеткә пычак йомшак тукымаларга гына зыян салган. Ул күкрәк читлегенең арткы өлешенә кадалган. Хәзер фельдшер ашыгыч ярдәм хастаханәсендә хәле канәгатьләндерерлек. Кергән вакытта авыру аркасындагы җәрәхәткә һәм андагы авыртуга зарлана. Авыруны караганнан соң, тикшерүләр үткәрелгәннән соң, авыру операция өстәленә алына һәм аңа беренче первая хирургическая обработка ясала. Җәрәхәтләнгәннән соң ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләре фатирдан йөгереп чыга. Һөҗүм итүче хатын-кыз артларыннан йөгерә. Медицина хезмәткәрләренә полиция килгәнче подъезд ишеген тотып торырга туры килә. Күршеләр ярдәмгә ашыкмый. Астагы хатта яшәүчеләр белдерүенчә, кичен тулай торакта бернинди тавыш та ишетелми. Гаиләне алар имин булмаган итеп бәяләде. Они постоянно уж дома, не работали, по-моему. Но муж у нее, я знаю, что хороший парень. Так, по идее, был. А сама, уж у нее 3 детей, и все в детдоме. Аш килеш елап яткан балага ярдәм күрсәтелә. Аны медицина учреждениесына илтәләр. Закон буенча фельдшерларга үзләре белән саклану чаралары йөртү каралмаган. Аларның куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен җитәкчеләр Ират һәм хатын-кыздан торган бригадалар булдырырга тырыша, әмма коллективта иратлар азрак. У нас 60 с лишним процентов это женщины. Почти под 70% в основном коллективы это женщины. Причем в всем том, что достаточно, так скажем, омолодился состав буквально за последние годы, потому что, в связи с уходом на пенсию, в том числе и уход был кадровый именно когда вот такая создается криминальная, так скажем, обстановка. Әлеге хәл зыян күрүченең хезмәттәшләре арасында да зур тавыш куптарды. Бүген фельдшерларның күбесе чакыруларга барырга куркабыз дип белдергән. Табиблар тәүлегенә 60-80 тапкыр алкоголь кулланган пациентлар янына бара. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләренә ташлану очраклары да ешая. Әгәр 2015 елда 2 шундый очрак теркәлсә, 2017 елның 3 аенда гына 7 очрак. У всего, назовем так, медицинского сообщества один вопрос. Когда вот эта вся вакханалия закончится? Когда закончится вот эта травля, издевательство, оскорбление, унижение медицинских работников? Когда закончатся эти нападения? Россиянең тикшерү комитеты рәисе кушу буенча җинаять эше кузгатылды. Хәзер материалны судка тапшырырга тиешләр. Прокуратурой города признано законным постановление следователя о возбуждении уголовного дела по статье «Покушение на убийство». В настоящее время решается вопрос об избрании меры пресечения в отношении подозреваемого в виде заключения под стражу. Табиблар җәмгыяте закон кабул итүче органнарга күп тапкыр мөрәҗәгать иткән. Дәүләт думасында да медицина хезмәткәрләренә һөҗүм иткән өчен җәзаны кырыслату турында уйлана башладылар. Февраль аенда шундый проект депутатларга тәкъдим ителде. Статистика буенча узган елда Россиядә табибларга һөҗүм итүнең 1000 очрагы теркәлгән. Татарстанда мондый очраклар буенча Чаллы беренче урында. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Фельдшерга һөҗүм иткәннән соң республика прокуратурасы гаиләдә бала хокукларының үтәлүен тикшерәчәк. Моңа 5 айлык кыз баланың социаль куркыныч хәлдә булуы тәэсир иткән. Ана кеше бер тапкыр хөкем ителгән. Хәзер наркодиспансерда исәптә тора. Ашыгыч ярдәм хезмәте килгән вакытта өйдә булмый. Бала исә хәзер табиблар карамагында. Аның киләчәк язмышын бәлек булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре хәл итәчәк. Яңа гына алынган мәгълүматлар буенча һөҗүм иткән хатын-кыз арест астында.
Афина бассейнындағы бәхетсізлік очрагы буенча яңа мәгълүматлар ачыла. Исегезгә төшерәбез. Узган елның ноябрендә анда 11 яшьлек кыз батып үлгән иде. Судта инде 3 утырыш булды. Документларны карап чыкканнары шул вакытта бассейнда булган балалардан анда эшләгән кешеләрнең барысыннан да сорау алынган. Бу үзәк пляж буларак эшләгән, директор исә фаҗига көнендә бассейн янәшәсендәге кафеда ашарга әзерләгән булган. Бүген суд утырышына Афина бассейны хезмәткәрләре чакырылган. Беренче булып сүз кассирга бирелә. 5нче сыйныфта укучы 2 кызны олы кешесез ул керткән. Югыйсә 12 яшькә кадәрге балалар бассейнда үзләре генә йөзәргә тиеш түгел. Скажите, пожалуйста, вот в этих же инструкциях не прописано о том, что кассир обязан встречать посетителей с наличием, пропускать, вернее, посетителей с наличием справки, с наличием сопровождения и интересоваться возрастной категорией посетителей. Вот эту последнюю перепункту на основании чего кассир делал? Если в должностных инструкциях это не прописано. Кассир ознакомился с правилами поведения бассейна, ознакомился сам, а потом уже доводил до посетителя. Әйтергә кирәк, инструкция пляжда үзеңне тоту кагыйдәләренә туры килә. Афинаның үз кагыйдәләре булмаган. Хезмәткәрләр һәм су коенучылар пляж нормаларын үтәргә тиеш булган икән. Узган елның сентябрына кадәр бассейнда эшләгән элеккеге инструктор бу хакта беренче ишетә. Пляж сүзен ишеткәч, ул хәтта каушап калды. Вы следили за правилом поведения на пляже? В этом бассейне? Вы имеете в виду на суше? Нет, на пляже. Ну, раз следил, У вас на пляже был? Башка шаһитларны судьялар да, адвокатлар да тыңларга теләмәде, чөнки аларның Афина бассейнына мөнәсәбәте юк. Шуңа да карамастан спорт ял үзәге белән бер бинада урнашкан кафе хезмәткәрләренә сүз бирелде һәм юкка түгел. Ул хәерсез көнне кафеда банкет узарга тиеш булган икән. Хезмәткәрләр иртәнге 8дән ашарга әзерләгәннәр. Афина директоры Наталья Мавринкова да алар белән булган. Чыгыш ясаучылар әйтүенчә, Наталья Николаевна бүтән көнне кухняда үткәргән. Кич белән генә кинәт бассейнга чыгып йөгергән. Она резко убежала, сказала, что найдите Данила, и убежала. Мы не поняли даже, куда, что случилось. Ни булганы кызганычка каршы мәгълүм 11 яшьлек кыз бассейнда баткан һәм аны коткара алмаганнар. Хәзер Катя Чупроованың әнисе мораль зыян өчен 3 миллион сум компенсация таләп итә. Әлегә Мавринкова бу гаиләгә 65 мең сум акча биргән. Судның тагын 2 утырышы булырга тиеш. Аларда шаһитлар тыңланачак, хөкем карары чыгарылачак. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шолода бала үлеме буенча тикшерү бара. Фаҗига якшәмбе көнне 42нче комплекстагы фатирда була. Кичен церебраль паралич диагнозы белән авыручы 12 яшьлек бала вафат була. Тикшерүчеләр фаразлавынча, ул инвалид арбасыннан шуышып китеп куркынычсызлык кайышына булып үлгән. Хәзер суд медицина экспертизасы билгеләнгән. Шалылар язгы җыештыру эшләренә әзерләнә. Шәһәрне кышкы чүп-чардан арындыру планы бар инде. Җирле үзидарә советлары рәисләренә аеруча зур җаваплылык йөкләнгән. Алар микрорайоннарны җыештыру өмәләренең графигын төзергә тиеш. Хуҗасыз территорияләрдә чистартылачак. Шимбә өмәләре 1 апрельдән башланып май ахырына кадәр дәвам итәчәк. Шәһәр күләм өмә 22 апрельгә планлаштырыла. Работы по санитарной очистке и наведению порядка на территориях должны быть начаты уже сегодня. Ждать общегородского субботника нет необходимости. Субботник должен стать завершающим этапом уборки городских территорий. Шәһәр җитәкчелеге хезмәт коллективларын, идарә компанияләрен язгы чистарту, төзекләндерү эшләрендә катнашырга чакыра. Идел буе экология компаниясе 2 ай дәвамында көнкүреш калдыкларын бушка кабул итәчәк. Үсемлек калдыкларын шәһәр яшелләндерү хуҗалыгына полигонына илтергә була. Территорияләрнең ничек җыештырылуын административ-техник инспекция тикшерә. Инспекция будет работать. Это тот орган, который предупреждает, как мы договорились. Вначале предупреждаем, потом по полной программе наказываем. Я считаю, что мы всех попросили, предупредили, но пока еще никого не наказали. Поэтому я просил бы, еще раз говорю, город всегда отличался чистотой, опрятностью, аккуратностью, начинать наводить порядок. Сәламәтлекне саклап калыр өчен һәм авыруларны алдан кисәтү өчен шәһәрдәшләрне диспансеризация узарга чакыралар. Мондый медицина тикшеренүен 21 яшьтән алып узарга мөмкин. Диспансеризация 3 ел сайын кабатлана. Узган елда 8500 шәһәрдәшебез бушлай медицина тикшеренүен узган. По завершении диспансеризации каждому выдается паспорт здоровья, в который носятся основные заключения и рекомендации по результатам медицинского обследования. Диспансеризация для населения осуществляется абсолютно бесплатно за счет средств обязательного медицинского страхования в рамках программы.
Татар халкының милли бәйрәме Сабан туйының көннәре билгеле булды. Быел ул июнь айында ураза булу сәбәпле июльгә күчерелә. Татарстан президенты буйрыгы буенча авылларда, район үзәкләрендә һәм республика шәһәрләрендә Сабан туй 1-2 июльгә билгеләнгән. Яршалыда 8 июльдән, башкалабыз Казанда 15 июльдә булачак. Федераль Сабан туй исә Әстерханда, Бөтен Россия авыл Сабан туйы Пенза өлкәсенең Урта Алазан авылында үтәчәк. Татарстан мәдәният министрлыгы мәгълүматлары буенча, узган ел республикадан читтә барлыгы 317 Сабан туй үткәрелгән. Алар арасында иң күп кеше җыелганы Мәскәүнеке булган, анда 170 мең кеше катнашкан. Чаллыда республиканың иң яхшы укытучыларын сайладылар. Шәһәр иҗат сараенда ел укытучысы бәйгесенең финал өлеше узды. Биредә Татарстанның төрле шәһәр һәм районнарыннан 90 кеше катнашты. Бәйге 5 номинация буенча узды. Һәр номинациядә дә чаллылар призерлар рәтендә. Мисал өчен, нәтиҗәләр буенча Илдар Ишманов, Юлия Крутикова, Ирина Слети, Наталья Тутова, Лидия Золотареваларны билгеләп үттеләр. Бәйге кысаларында республиканың мәгариф министры Энгель Фаттахов катнашында түгәрәк өстәлдә узды. Мөгаллимнәр белем бирү өлкәсендәге иң актуаль проблемалар турында сөйләштеләр. Безнең ике төп бурычыбыз бар. Белем бирүнең сыйфатын күтәрергә кирәк һәм без тәүфиклы, тәрбияле балалар тәрбияләп чыгарырга тиеш мәктәп усагасыннан. Әлбәттә, беренче урында гаилә. Гаиләнең ролен берничек тә бүген алып булмай. Но шуңа карамастан мәктәп үзеннән торганын эшләргә тиеш. Яз үзенекен итәм, көннән-көн ныграк җылытам. Димәк, югары киемгә күчәргә вакыт җитте. Язгы пальтоларны каян алырга, хәбәрчеләребезне тыңлыйк. Иваново текстиле ярминкәсендә урын җирнең күп төрләре тәкъдим ителә. Биредә тәмле йөк өчен барлык кирәк яракны алып була. Сатин, без урын җирләренең төрле үлчәмнәре бар. Кыш мамыгыннан яки каурыдан ясалган мендәр, бамбуктан яисә сарык, дөя йоныннан сырган юрган дисеңне җанның нители. В принципе, мы сюда часто ездим, когда... Без монда Иваново текстиле күргәзмәсе килгән саен керәбез. Юрган да, мендәр дә, урын җирдә алган бар, барысы да әйбәт, яхшы сыйфатлы. Ярминкәдә Санкт-Петербургтан фабрикада тегелгән пальтолар тупланмасы да сатыла. Ирләр дә, хатын-кызлар да зауыгыннан чыгып, теләсә нинди төстәгесен сайлый ала. Любого покупателя мы найдем. Бәяләр төрле, фасоннар да күп. Яшьләргә дә, өлкәнрәк сатып алучыларга да пальтоларыбыз бар. Иваново текстиле ярминкәсе Экспокама бинасында 2 апрельгә кадәр эшли. Иртәнге сәгать 9-дан кичке 7-гә кадәр төшке ялсыз. Бу сезгә ишеткәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алида Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.